Киләсе атнаның төп вакыйгасы Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итү. Казанда яңа җәмигъ мәчете нигезенә беренче таш салу, шулай ук традицион Казан саммиты көтелә. Парламент хәбәрләре белән тулырак минем коллегам Алия Галиуллин таныштыра. Киләсе шимбә көнне Спас районында изге Болгар җыены уза. Татарстан дөньяның төрле илләреннән килгән кунакларны көтә. Тантанада Татарстан президенты шулай ук парламентарийлар катнашыр дип көтелә. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин фермерларны дәүләт ярдәме программаларында активрак катнашырга чакырды. Ул Буа районында авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру мәсьәләләре буенча киңәшмә үткәрде. Шулай ук Хәтер бакчасы акциясында катнашып, Үзәк район хастаханәсендә табиблар белән аралашты. Өлкән яшьтәгеләр өчен биредә барлык шартларда тудырылган. Гериатрик кабинетін заманча медицина җиһазлары белән тәэмин иткәннәр. Квалификациялы белгечләр кабул ителә. Һәр пациентның авыру тарихын мәгълүматлар базасына кертәләр. Все отражается в их жизнь в этих анкетах, их жизнь, их болезни, что принимать, как живут. Потому что пожилым людям это все важно. Хәтер бакчасы акциясе узды. Фәрит Мөхәммәтшин Бөек Ватан сугышы фронтларыннан әйләнеп кайтмаган якташларының батырлыгы истәлегенә каштан утыртты. Халык һөнәрчелеге күргәзмәсендә катнашты. Катнашучыларның берсе Светлана Ванямова да үз әйберләрен тәкъдим итте. Хәзер Татарстан сөт, бәрәңге, тирле, кош ите, йомырка җитештерү буенча илдә алдынгы урында тора дип билгеләп үттеләр. Хакимият, эшмәкәрләр һәм депутатлар җыелган утырышта. Авылда эш активлыгын арттыру турында фикер алыштылар. Узган ел республика аграрийлары 2,5 миллион тоннага якын ашлык җыеп алган. Бу 2010 елдагыга караганда күбрәк. Моңа яңа технологиялар куллану нәтиҗәсендә ирешелде. Ил икътисадына санкция басымы шартларында яңа чакырулар барлыкка килде. Продукции, обеспечение продовольственной безопасности в нынешних непростых условиях приобретает стратегически даже судьбоносное значение. Малое информное хозяйствование в прошлом году произведено более половины валовой сельскохозяйственной продукции. Это достигается благодаря сохранению и совершенствованию мер государственной поддержки. В этом году введены новые виды грантов, а размеры субсидий для ЛПХ увеличены. Утырышта азык-төлек куркынычсызлыгы турында сөйләштеләр. Татарстан үзен тулысынча продукция белән тәэмин итә. Әмма кайбер районнарда терлекләрнең баш саны кимү очраклары бар. Ел сайын фермер хуҗалыкларына ярдәм итү өчен 2 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелә. Республика бюджетына ярдәм итү чаралары күләме дә 8%-ка арткан. Фәрит Мөхәммәтшин фермерларны дәүләт ярдәме программаларыннан активрак файдаланырга өндәде. Менә шулай итеп җирле үзидарә органнарының җитәкчеләрен, бизнес агзаларын, актив районның менә бүген 8 район монда җыелды. Буа районында тагын нинди мөмкинлекләр табырга була, авылда яшәүче халкыбызның дәрәҗәсен күтәрергә. Нигә дигәндә, авыл халкында безнең тарихыбыз, безнең телебез, безнең динебез, безнең гореф-гадәтләребез анда саклана. Иң яхшы авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм фермерлар бүләкләр алды. Киләсе зона киңәшмәләре Кукмара, Мөслим һәм Чирмешән районнарында уза. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.